Күгәрсен районының Тәвәкән авыл хужалыгында ужым культураларын урып йыю эшләре әүдем башланды. Әйтергә кәрәк, хужалык районда тәүгеләрдән булып урак өстенә басты. Игенчеләрнең эше көйле бара. Иртәннән кискә карай эш көне дәвамында механизаторларда 2 тапкыр ашаталар, янгын хәвефеннән һаклау өчен басу кырында һыу машинаһы дежурда тора. Комбайндың бункеры тулу менән техника үзе тавыш бирә. Заманса компьютер уртаса уңыш күләмен, уның торышын дисплей аша күрһәтеп бара. Басу келәт юлын бер туктаусыз тапаган йөк машиналары һәр вакыт әзер. Бер артлы комбайндар янынан өҙөлмәй игенде алып китеп торалар. Урып йыю эштәрендә катнашучылар намыслы һәм дәртләнеп эшләһен өчен тиешле шарттар булдырылган, ди Тәвәкән йәмгыяте директоры Данил Дәмендәров. Беренче көн пробны сыгып карагайнык. Әле бүгенге көндә күбеһенсә комбайндар яланга сыгып беттеләр. Был әле без торган басу инде Азимой бойдай. Безнең Азимой бойдай бетәһе 1000 гектарга якын сәселгән. Һәм Азимой арыш тоже шул 1000 гектарга якын тирәһе безнең хугып алаһы эштәр бар инде. Гектар куәте бүгенге көндә 48 центнер гектарынан әле мына бойдай убирай дәвит шулай килеп сыга инде. Алла бирһә, мотор итеп йыйып бетергә инде. Тагын да әйтеп киткәндә, бөтә зерновойдар инде Азимойдардан башка тагын да 5000 гектар һәм 3000 гектар көнбагыш хугып алырга кирәк булачак. Егеттәр бөтәһе эшләп йөриләр. Зарплатаны эш өчен вакытында түләп киләбез. Бөтәһе довольныйдар, техника эшкә әзер. Шул хәзер инде безгә погода яхшы торуы кирәк инде. Басу караптарын хәтерләткән комбайндар һәр әйләнгән һайын туктап тора. Быдылганга түгел. Быел уңыш мул килә. Шуга бер урауда бункер тулала китә, ди хужалыктың тәҗрибәле механизаторы Әнвәр Әсхәм улы. Обед уже ашап торалар, яланга китерәләр. Эшләгән караңгы төшкәнсе, иртәннән алып караңгы төшкәнсе йөрибез инде. Әле беренче көн, икенче көн, өченче көн менә. Өченче көн инде. Яйлап шул ыңгайына алышканса әле, рәткә кирип киткәнсе янында өйләнеп тәүге сыр шулайрак тора инде. Масы ныклы булгас монда бик тизеп күшәп йөреп тә булмый. Яйлаган шул бер круг ама шул йөрим, бункер тула, машиналар булай өлгереп тора инде. Әйләнеп калса шул бункер тула тиз. Бер 10 минут сама үтәлер. Эш менән әтешке, киске аштар хужалыкта һәр вакытында килтерелә. Исем авылы ашханаһы ашнакчылары басудагыларды тәмле аштар, шифалы мәтрүшкә сәйдәре менән хыйлай. Хужалык үзе етештергән йылкы кымыдыла һауһынды шәп баса тигенселәр. Басудан сыккан мул уңышты йөк машиналарына бушатып, ырдын табагына алып баралар. Зафта уны тадарталар һәм киләһе ел уңышына орлык итеп калалар.